Эртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Елмайып хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп ак чукларын. Таң сипте өсләренә хуш исле, саф чыкларын. Чәчәкләр кәефләнеп җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы, тик чуклары ак түгел, кан шикелле, кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай бер үзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр: син, сеңелкәй, ник үзгәрдең? Нишләдең? Нигә кызыл чукларың? Нидән алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка: төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы атты дошманнарына. Ул бер үзе сугышты 15 укчыга каршы, чигенмәде, тик таңда яраланды кул башы. Аның батыр алканы тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик ошады чулпанга. Егет китте. Мин калдым канын саклап чугында. Көндә аны сагынып, балкыйм мин таң нурында.